Xayrli kunlar do'stlar. Bugun men Yaponiyada ham Tokio shahrida ham Yaponiyada men birinchi topqir men tatarcha сөйләшүче Yaponiyadan очраттым. Бүген сезгә дә күрсәтергә телим, аңа берничә сорау биреп, бергә аралашырга телим. Сәлам Юта. Сәлам. Ничек хәлләрегез? Әйбәт. Рәхмәт. Үзегез ничек? Аллаһка шөкер. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Бүгенге кафедагы ашамлыклар бик матур, хәтта ашамыйча сокланып утырырга да мөмкин. Юта, сез бик шәп татарча сөйләшәсез. Мин инде сезнең белән бераз гына сөйләштем. Бер соравым бар. Сез татар телен кайдан ишетеп белдегез? Татар теле булуы турында. Беренче мин университетта төрек теле укыганда, татар теле турында белдем. Чөнки ул Türkiye tilleriga керә. Дәрестә аңлаттылар, төрек теленнән башка, мәсәлән, үзбек, казак, уйгыр һәм татар кебек телләр бар икән. Шунда мин белдем татар теле турында. Аннары безнең университетта татар теле дәресе юк иде шул вакытта. Безнең университет ул кайсы университет? Токио Шит телләр университеты. Анда телләр укытыла, ләкин татар теле укытылмый иде. Шуңа күрә мин үзем укый башлаган. Нәрсә белән кызыксындырды сезне татар теле? Ни өчен укый башладыгыз? Иң башта мин YouTube сайтында татар җырын тыңладым. Аерылмагыз. Аерылмагыз. Шул видеода татарча субтитр бар иде. Һәм латиница булган. Шуңа күрә мин аны укый алдым. Türk teline укысам, ләкин бераз аерылып тора. Шуңа күрә мин аңлыйсым килде, нинди тел икән. Шулаймы? Димәк, җыр сезнең күңелегезгә үтеп керде һәм хәзердә сез татар теленнән аерылмыйсыз. Шулай булып чыга. Татар телен кайсы ничәнче елдан өйрәнә башладыгыз? Мин татар телен 2011 елда укый башладым. Шуңа инде 14 ел укыйм. Шәп. Рәхмәт. Сез бик камил татарча сөйләшәсез. Һәм белмәмчә, безнең Юта ул халыкара татар олимпиадасының җиңүчесе. Бу турыда да әйтә аласызмы? Никадәр сез өйрәндегез, кайдан өйрәндегез һәм ничәнче елда катнаштыгыз бу олимпиадада? Мин олимпиадада 2004 елда катнаштым. Димәк, татар телен өйрәнә башлаганнан 3 ел узганда. Мин олимпиада өчен махсус өйрәнмәдем. Хобби кебек итеп татар телен укыганда олимпиада турында бер кеше миңа әйтте, шундай мероприятие бар, шара бар, сез дә катнашып карагыз дип әйтте. Мин шуңа кызыксынып китеп, олимпиадада катнашырга булдым. Ул олимпиада бик кызык булды һәм бик файдалы булды. Чөнки бер атна буе татар телендә генә аралаштым. Шуңа күрә бер атна эчендә минем татар телем бик шомарган. Олимпиада нинди форматта узды? Олимпиада башта интернетта тест форматында булды. Аннары Казанда Офлайн. Офлайн формат. Аңлашылды. Сез соңыннан җиңүче булдыгыз, шулаймы? Сез шатландыгызмы? Көтмәгәндә. Чөнки мин катнашучылар арасында татар телен начар белгән дип уйладыгыз. Дип уйладым. Чөнки катнашучыларның күбесе татарлар. Шуңа көтмәгән идем мин гран-при алырмын дип шаккаттым. Афәрин, Юта, без дә шаккаттык. Сөйләшүегез белән һәм шундай яхшы югары нәтиҗә белән. Сез Татарстанда яшәдегезме? Олимпиадада җиңгәннән соң 2 ел Кафуда укыдым. Казанда 2 ел. 2014 елның сентябрь айыннан 2016 елның июнь айына кадәр яшәдем. Сез анда укыдыгызмы? Кафуда укыдым. Магистратурада. Факультет? Татфакта. Афәрин. Диссертация якладыгыз дигән. Якладым. Татар теле турында, татар һәм башкорт телләре турында 100 битлек диссертация якладым. Афәрин, сезнең каршыгызда татар телендә диссертация яклаган кеше. Бик шәп. Хәзерге вакытта татар телен кулланасызмы? Хәзерге вакытта күбрәк фәнни эшләрне алып барганда кулланам. Һәм Казанда танышкан дусларым белән язышканда
Tatarstan'ı, Kazan'ı sağınasız mı? Әйе, бик сағынам. Bu yıllarda barıp bulmayı rası. Bik barasım kile. Tatar dostlarım bilen uçraşasım kile. Hı. Tatar risklarını taşısın. En sağıngan Tatar rizığınız nindi? Üç pişmak, şekşek, baliş, sağlam. Bunda aşağı bulmayı şu an Kazan'da aşısın. Hatınız pişirmeyi mi onda yiyorlar? Bu da pişip girdi. Hı. Şekşek pişirdi. Hem peremeş pişirdi. Bu da bir matır ittirip, Temle yiydi. temel itip yasıydılar. Yaxşı. Tek Kazandığından ayrılıp duradı. Bu Özbekistan'da çok Ha, biraz anlaşılan. ayrı. Yani belki Tatarstanda yaşauşu sizni qarovchilarga, biluvchilarga bir necha so'z aytirga tilaysizdir. Tilaklar, Tilaklar. til o'rganishlarga balki. Til öğrenimine devam ediyor. Yani şu dilini yaratıp kılıksın öğreniyor bir kere. Şahane min sizge eğitim şu dilini öğrenimde devam edeceğiz. Hem öğreniyor konuları bulsun için tırışırız. Шәп. Рәхмәт сезгә җавапларыгыз өчен. Сезнең белән күрешүгә без бик шатбыз. Sizge de Һәм сезнең кулыгызны кысырга телим. Рәхмәт сезгә. Бу безнең Япония һәм Татарстанның дуслыгының дәлиле. Рәхмәт, Ютуб.